Ятып тор. Үзең сайла, малай. Хәзер китсәң, күтеңә типкәләмибез. Син ятып торырга тиеш, Джек. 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 Анда кемдер бар. Агым. Нәрсә? Анда кемдер бар. Кара. Ярдәм. Ярдәм итегез. Уяндым һәм ул: мин йөзә белмим. Йөзә белмим. Тәртип. Тирән сулагына. Әйдә. Сулагына. Сулагына. Әйе. Аны чыгардыңмы? Нәрсә? Анда хатын иде. Тырышкан идем. Аны чыгардыңмы? Ярдәм. Безгә кире кирәк. Ярдәм. Ярдәм. Әйдә инде. Әйдә инде. Ярдәм. Джек. Анда тагын кемдер бар. Югалганнар. Димәк, алар ни диде? Джек, бәлки сиңа инде. Кем иде ул? Ул Джоанна иде. Очарга тиеш түгел иде. Ул киртәле кыяга акваланг белән шуңып колак инфекциясын юктырган. Шуңа 2 көнгә хастаханәгә эләккән. Очышын үткәргән. Менә шулай ул безнең белән булды. Ул бу иртән су куенган гына иде. Су күтәрелешенә эләккән. Без монда 6 көн минем аның белән сөйләшкән булмады. Бер сүз дә әйтмәдем. Кирәкми. Анда 47 кеше бер сүз дә әйтмәдем. Син теләдең. Юк, алай түгел. Булдыра алырмын дип уйладым. Аны кире кайтарып вакытым калыр әле дип уйладым. Мин анда суда идем. Минем килеп чыкмады. Аның артыннан бармаска булдым.